Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Яшәү белән үлем арасында. Ленинград камалышы өзелүгә 81 ел. Очень хочется всех нас поздравить с такой датой, как 81-я годовщина освобождения. Җинаять һәм җәза. Элемтә операторы офисы басучыларны тоткарладылар. Возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного пунктами А и Б, части 2 статьи 158 Уголовного кодекса Российской Федерации. «175 спортчы 2 киләмдә. Әлмәттә самбо буенча Татарстан Республикасы беренчелеге узды. Досрочный болевой ясасаң или разница 8 балл между неләрен булса, может досрочный, можно җиңәргә. Нәкъ 81 ел элек 1944 елның 27 гыйнварында Ленинград шәһәре камалышы өзелә. Бу дата Россия тарихына Ленинград халкының гаять зур батырлыгы, ныклыгы һәм сыгылмас ихтияры символы буларак мәңгегә язылган. Бүген мәктәп укучылары тантаналы марш белән мәңгелек ут янына килеп чәчәк кую тантанасында катнаштылар. Бу көнне без Ленинград камалышы вакытында исән калганнарны, шул чорда хезмәт батырлыгы күрсәткәннәрне һәм әлбәттә каланы азат итүдә катнашканнарны искә алабыз. Ленинград камалышы 1941 елның 8 сентябрендә башланып, 872 көн дәвам итә. Шуңа да карамастан, Ленинградлылар фронтка корал һәм сугыш кирәк-яраклары җитештереп, заводларда яшәвен һәм эшләвен дәвам итә. 872 көнгә сузылган блокаданы кичергән кешеләр калабыз төзелеше һәм үсешенә дә өлеш кертә. Бүген калабызда ул елларның бердән-бер тере шаһиты Раиса Чернышова. Аның белән бу тарихи көнне район җитәкчелеге һәм журналистлар очрашты. Шылганышта калган Ленинград халкына ярдәм итәрлек бердән-бер юл буз белән капланган Ладога күле була. Тормыш юлы аша камалышта булган шәһәргә азык-төлек алып киләләр, ә кире кешеләрне алып китәләр. Нәкъ шул юл аша 4 яшьлек Раиса да эвакуацияләнә. Ул вакытта 5 балалы гаиләдән нибары 2 генә кеше исән калган була. Раиса Никаноровна 1937 елның 25 ноябрендә туган. Сугыш башлангачы әти-әнисе Ленинградка туганнар янына күченә. Шунда җирләнеп тә кала. 3 мальчика и нас 2 девочек. Это передо мной еще сестра была. 3 малай, 2 кыз булганбыз. Тутам сөйләгәнчә, олы абыем сугыш башында ук ширләп үлгән. Икенчесе ипи алырга җибәргәч кайтмаган. Әллә йыгылып үлгән, әллә үтергәннәр, белмибез. Аннан 3нче ир туганыбыз да вафат булган. Пошел за хлебом с карточки и не вернулся. Ну, не знаю, может быть, упал, может быть, ограбили, может, убили, не знаю, никто не знает. Вот. А потом вот младший из этих братьев умер. Раисаны апасы белән бергә Ярославль өлкәсенә балалар йортына эвакуациялиләр. У нас был специальный детский дом. Безнең балалар йорты Камалыштагы Ленинград өлкәсе балалары өчен махсус иде. Сугыш беткәч олырак балаларны алып киттеләр. Аларның әти-әниләре, туганнары барлыгы билгеле булгандыр, күрәсең. Ә без тума ятимнәр шунда торып калдык. Больших ребят, ну, я не знаю. Это самое, ну, в нашем понимании, это, конечно, я еще не училась, это еще, ну, они, значит, их увезли, там родители нашлись. Туганы барлыгын ул хәтерләми. 7 класс белемле Раисаны Ленинград кулинар училищесында укыталар. Аны тәмамлагач, Раиса Никаноровна Әлмәткә җибәрелә. Биредә төпләнеп тә кала. Пенсиягә кадәр җәмәгать туклануы системасында 40 ел эшли. Очень хочется всех нас поздравить с такой датой, как
81-я годовщина освобождения блокады. Раиса Никаноровнаны район башкарма комитеті жетекшісі Гузаль Хабетдинова, район ветерандар советі рәйсі Владимир Яшанин құтлады. Владимир Иванович Раиса Никаноровнаға біздің орабызда яшәүші фронтовиклар хакында язылған «Последний герой» китабында бүләк итте. Онда 13 әлмәтле кірген. Шул исәптән Раиса Чернышова да. Владимир Яшанин сүзләренчә, ватанны саклаучылар елы дип игълан ителгән бөек җирнең 80 еллыгын каршы алган бу елда сугышта катнашкан соңгы каһарманнар, сугыш ветераннарының толлары һәм тыл хезмәтчәннәре игътибар үзәгендә булырга тиеш. Рәдифә Нугманова, Рамил Базартдинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спасибо вам огромное. Спасибо. Вам спасибо большое. Тарихи шығанақлары бойынша Бүйік Ватан сугышында болған шылғаныш вақытында Ленинградта 2 миллион 544 мың кіші, шуларның 400 мыңға яқыны балалар була. Блокада давамында шәһәргә 150 мың снаряд жіберілген, 4653 фугас бомба ташланған. Hüjümlər барышында 17 мың кіші хәләк болған һәм 34 мың кіші яраланған. 3 мыңнан артық бина җимерелгән, 7 мыңы зыян күргән. Үзенең үлемсез батырлыгы белән бөтен дөнья тарихына кирип калган Ленинград шәһәрен, аның каһарманнарын азнакайда да искә алдылар. Ленинград блокадасы вакытында көнлек норма 125 грамм икмәк тәшкил иткән һәм бүгенге чарада катнашучылар да нәкъ шундый талон нигезендә 125 грамм икмәк алачаклар. Кара икмәк тәмен блокаданың барлык авырлыгын үз җилкәсендә татыган кешеләр белә. Алар күбесе бүген арабызда юк. Ачы хатирәләрне аларның балалары, оныклары яңарта. Әби барып керә Выборгтан, анары Ленинградка җибәрәләр, бомбоубежищеда. Кулы эш белгән шинде ул авыл кызы бит инде бөтен эшен рәтен беләдер. Бер сәкес манайбер ясап куя. Шунда инде балаларын утыртып, менә шул зарегистрироваться итеп 10-12 километр Нева буйлап ипигә барадыр инде шушы кара икмәк алырга. Балаларны шул сәке астына кашырып куядыр инде капчыклар белән этеп. Шәһәр балалар иҗаты үзәгендә уздырылган чарада мәктәп укучылары, сугыш чоры балалары, ветераннар катнашып, районнан Ленинград шәһәрен саклауда катнашкан батырларны искә алдылар. Башлану белән әтиебезне сугышка алып киттеләр. Без Урманай авылындayык. Әни белән зур агач өйдә басып калдык. 4 бала идек. 4-ебезне дә әни карап калды. Залда утыручыларга дәһшәтле елларны чагылдырган фильмнар, эчтәлекле музыкаль чыгышлар күрсәтелде. Ленинград шылганышының нәтиҗәсе аяныч. 900 көн эчендә 800 мең кеше хәлак була. Тарихи үткәннәрне онытырга безнең һәм киләчәк буыннарның хакы юк. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Әлмәттә офис басучыларны тоттылар. Беренче көнлек социаль шелтәрләрдә калабызның бер элемтә операторы офисыннан телефон аппаратлары урлау турында мәгълүмат таралды. Урынга килгән оператив хезмәтләре вәкилләре каракларның эзләренә тиз төшә. Бер тәүлек эчендә җинаятьтә шикләнүче 4 кешене Чаллыда тоткарлыйлар һәм Әлмәткә алып киләләр. Аларның берсе бәлиг булмаган. 23 гыйнвар төнлә Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге дежурчасына элемтә операторларның берсенең офисын талау турында хәбәр килә. Видео күзәтүдән күргәнчә, 2 кеше тәрәзәне ватып, бинага үтеп керә һәм товар урлый. Зыян күләмен тикшерүчеләр 150 мең сумга бәяли. Кар өстендә калган эзләр җинаятьченең икәү генә булмаганына шик уята. Оператив эзләү чаралары нәтиҗәсендә Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча җинаятьчеләрне эзләү бүлеге хезмәткәрләре тарафыннан урлауда шикләнүчеләр Чаллы шәһәрендә тоткарланып, Әлмәт полиция бүлегенә китерелде. Алар 17-дән 19 яшькә кадәрге 4 ире егет булып чыга. Тоткарланучылар ул төнне Ярчалыдан таксида килүләрен һәм шәһәр буйлап йөрүләрен сөйләгән. Шул вакытта аларның берсендә урлау нияте барлыкка килгән. Приехали в город, чтобы погулять. В итоге у меня появился умысел совершить кражу. И как вы это сделали? Взял камень, разбил окно. Залез внутрь вместе с братом. Разбили витрины, забрали телефон и ушли.
Урланган товарны шикләнүчеләрнең берсенең әтисенә биргәннәр һәм ломбардка тапшыруны сораганнар. Алынган акчаларны шәхси кирәк-яракларга сарыф итәргә дә өлгергәннәр. Отношение молодых людей следовать... Яшьләргә карата Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча тикшерү бүлеге тикшерүчесе тарафыннан Россия Федерациясе Җинаять кодексының 158 маддәсенең А һәм Б пунктларында каралган җинаять билгеләре буенча җинаять эше кузгатылган. Возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного пунктами А и Б, части 2 статьи 158 Уголовного кодекса Российской Федерации. Ләйсән Галиева, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Yol günlərində Әлмәттә самбо буенча Татарстан Республикасы беренчелеге узды. Турнирда Урысу, Казан, Түбән-Кама, Буа һәм республиканың башка районнарыннан спортчылар катнашты. Чемпион исеме өчен көрәшчеләр 20 категорияда көч сынашты. Татарстан Республикасы беренчелеге спортчыларга үзләрен таныту һәм төбәк-ара беренчелеккә әзерләнү өчен яхшы мөмкинлек. Турнир бөтен республикадан килгән спортчыларны берләштерүче яхшы традициягә әверелде ди оештыручылар. Яшел Үзен районынан Карина Библайкина бераз дулкынлана, әмма бу чыгыш ясарга комачаламый, киресенчә дәрт бирәди. Аның инде төбәк-ара һәм Россия ярышларында да катнашканы бар. Җиңелүне дә, җиңүне дә кабул итәргә өйрәндем ди ул. Мин самбо 3 ел шөгыльләнәм. Миңа самбо бик ошый, чөнки минем анда күп дусларым бар, әйбәт тренер һәм ул безгә әйбәт тренировкалар бирә. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, яшьләрнең самбога кызыксынуы елдан-ел арта бара. Нәтиҗәдә республикабызда спорт культурасы һәм традицияләре үсә. Дети занимаются спортом, это уже хорошо. Балаларның спорт белән шөгыльләнүләре һәм аларның саны елдан-ел артуы безне куандыра. Самбо в школах, за самбо һәм самбо на селе проектлары зур роль уйный. Балаларның урамда эшсезлектән интегеп йөрмичә файдалы итеп вакыт уздырулары яхшы. Киләчәктә алардан безнең илнең яклаучылары булырлык яхшы кешеләр үсәр дигән өметтә калабыз. Станут защитниками нашего родины, нашего отечества. Турнирда Татарстан Республикасының районнарына һәм шәһәрләреннән 2009-2011 елга 175 егет һәм кыз үз көчләрен сынап карады. Самбода көрәш бара, стойкида бара, анары ятып та бара. Стойкида можно ыргатырга и лежа, анда уже болевой приемнар удержание ясарга була. Досрочный болевой ясасаң или разница 8 балл между ниләрен булса, тоже досрочно болевой и 8 балл разница булса, то тоже досрочно можно җиңәргә. Казаннан Илназ Мингалиев 7 ел самбо белән шөгыльләнә. Беренче ярышларын кичәгедәй хәтерли. Ул вакытта еш оттырдым ди спортчы. Әмма хәзер үзенә тулы ышаныч белән келәмгә чыгып, көндәшләренең күбесен җиңә. Үзендә ышаныч уятканы өчен тренерга рәхмәтле. Сейчас дается мне все намного легче. Тренер вот хороший, много внимания уделяет. Объясняет все, когда что-то непонятно. Самое важное в самбо во время встреч – это главное думать головой и не ошибаться. Иң яхшы нәтиҗә күрсәткән спортчылар җыелма командага эләгәчәк һәм безнең республикадан февральдә узачак Идел буе федераль округлар беренчелегендә яклаячак. Республикабызның иң яхшы йөзүчеләре чираттагы тапкыр үзләренең сәләтләрен һәм әзерлекләрен күрсәтә алды. Калабызда йөзү буенча Әлмәт шәһәре беренчелеге узды. Анда Татарстанның төрле районнарыннан 20дән артык команда һәм Башкортстан Республикасы җыелма командасы катнашты.
Көрәшнең җитди булачагы беренче секундлардан ук билгеле булды. Ярышларда барлыгы 400-гә якын яшь йөзүче, кече һәм өлкән яшь категориясендә егетләр һәм кызлар катнашты. Алар 200 метр комплекслы һәм 100 метр ирекле стиль белән йөзүдә осталыкларын күрсәтте. Дистанцияләрне беренчеләрдән булып турнирның иң кечкенә катнашучылары үтте. Алар арасында Балтач районыннан Әмирә Гыйләҗетдинова. Мин 3 ел бассейнга йөрим. Меня әни алып килде. Мин бассейн өчен ошый. Мин бүген 100 бат белән 200 комплекс yüzәм. Медаль аларга тырышам. 100 комплекстан һәм узарга кирәк инде. Ярышларда катнашу спортчы үсешенең аерылгысыз өлеше дип оештыручылар. Суда көрәш бик каты барды. Һәрбер йөзүче үз категориясендә иң тизе булырга һәм шәхси нәтиҗәләрен яхшыртырга тырышты. Мин плаваниягә 5 ел йөрим. Мине бу спортка әни алып килде. Абый артыннан килдем. Миңа плавание ошый өченки рәхәт йөзәргә. Бүген мин йөзәм 100 брас белән 100 баттерфляй. Миңа ошый иң күбе баттерфляй. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, очрашу республика һәм Россия дәрәҗәсендәге ярышларга да яхшы әзерлек була. Это промежуточные соревнования между... Бу республика һәм Россия ярышларына кадәр уздырыла торган зур ярыш. Әлеге этапта тренер-спортчы үзләренең уңай якларын һәм кимчелекләрен аңлый. Әлеге вакытта алга таба кайсы якка үсәргә икән ачыклый. Ел азагында көтелгән нәтиҗәләргә ирешү өчен мондый ярышларда катнашу мөһим. И сделать коррективы в своей тренировочной работе. Җиңүгә карый катнашудан ләззәт алу мөһимрәк ди Варвара Егорова. 6 яшендә бассейнга сәламәтлеген яхшырту өчен генә килсә, бүген тормышын йөзүдән башка күз алдына китерми. На победу я, честно, не надеюсь, потому что мои соперники тоже очень сильные, и у всех есть шансы. Я надеюсь очень сильно улучшить время, хотя бы на 10 секунд. Җиңүчеләр һәм призерлар программаның һәр төрендә һәм һәр яшь төркемендә билгеләнде. Бүгенге чаралышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.